Тинчурин сәхнәсендә 8 еллык матәм. Театр коллективы испан драматургы Гарсия Лоркасның «Өметсез хыяллар» спектаклен кабат тамашачыга тәкъдим итә. Бу әсәрне Бернардо Альба исеме астында 7 ел элек куйганнар иде инде. Әмма театр бинасында ремонт эшләре башлану сәбәпле 2 тапкыр гына уйнап өлгерәләр. Кичтәдән төшкән спектакльгә нинди яңалыклар кертелгән? Ләйсән Вафина чагыштырды. Тинчурин театрында менә инде 3 ай испан җилләре исә. Әлеге халыкларча киенергә, фламенко биюен башкарырга өйрәнгәннәр. Җилпәзәне дөрес тоту үзе бер сәнгать. Сүз әз булу сәбәпле мин бу ролемне пластик яктан эшләргә булдым. Күбрәк фламенко биюенә өйрәнәм, веерлар белән эшләргә, кулларын ничек дөрес йөртергә, испанча фламенкодан ничек йөртәләр. Спектакльдә 5 бер туган кыз әнисенең кырыс холкы белән көрәшә. Алар барысы да кияүгә чыгып бәхетле булырга телиләр. Әмма әниләре Бернардо Альбаның ие сихерләнгән урын кебек. Репетициянең һәрбер мизгеленнән шул хәтле рухи ләззәт алам. Чөнки мен әйтәм, бөтен артистлар, без шушы хатын-кызлар чын мәгънәсендә бер гаилә булып оештык. Безнең өнебез бер, төнебез бер, безнең сөйләшүебез бер, безнең йокыбыз да шушы спектакльне уйнап үтә ахыры. Күп кенә артистлар өчен бу спектакль кат-кат укылган китап төсле. Әмма Әлфия Хәсәнова бу спектакльдә беренче тапкыр уйный, үзеннән күпкә алырак әби ролендә. Әлбәттә, мисез, париксыз, әле чәчләрем ак түгел бит. Аннары инде миңа мин инде бик шул хәтле зифа бүгенге көндә әзрәк менә калынаерга кирәк тә, әле шуны эзләп төшкәнем, әле бик тавып бирергә әзерләнеп тормадылар. Ну ахыргы көнгә хәтле әлбәттә 5 ясап бетерерләр инде. 7 ел элек бу спектакльдә бары тик гүзәл затлар уйнаса, бу юлы гитарада уйнаучы 2 егет тә кушылган. Испан килләрен башкарудан тыш алар әле Гарсия Лорканың шигырьләрен дә сөйләячәк. Кызларның әниләренә каршы әйтә алмаган хис кичерешләрен, күңел халәтен шигырь юллары ачып сала. Мин илаһи гынахсыз табигатьне, чын барлыкны һәм ирекне күбрәк сөям. Хыяллар дөрестән дә өметсезме? Тиздән тамашачы үзе күреп бәяли алачак. Премьера 20 февральдә сәхнәгә чыга. Ләйсән Вафина, Мир Залишев, Яңа гасыр каналы.